Беренче җиденче ноябрь көннәрендә Биләрдәге Фансар фән һәм мәгариф үзәгендә Мирза Исмаил улы Махмутов исемендәге Фансар мәктәбенең көзге сессия узды. Иллегә якын сәлкеш катнашты. Җиде көн дәвамында уку-укыту программасы, мәдәни күңел ачу чаралары уздырдык. Без укучыларга өстәмә белем дә бирдек. Фәнни-практик конференция үткәрдек.